форумы жетекшісі, Ак Халқат Республика Қайрат Халқын Ижтимаи келісімшісі жетекшісі. Һәм инде мин президиумга безнең белән бергә эшли торган Закирова Минзәлия Загри кызы, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры урынбасары. Рәхим итегез. Шумарова Павлия Олимпизы Омск өлкәсендә Илбит татар милли мәдәният автономиясе каршында Ак Халкат бүлеге жетекчесе. Рәхим итегез. Камил Мансуров Илсур Сәлетҗанов, Башкорт Дәүләт университетының Стәрлетамак филиалы татар һәм чуаш филологиясе кафедрасы мөдире, Башкортстан татарлар конгрессы Стәрлетамак шәһәр бүлеге җитәкчесе. Телефон? WhatsApp? Три года подряд занимали первое место, последние несколько лет занимаем второе место, выступая только в Москве. И здесь тоже хотел бы такой отметить тренд, что многие компании, они развивают свой бизнес, не ограничиваются только одним заводом, а создают новые линии, новые цеха. Текущая ситуация, она позволяет нам сохранять наши отношения экономические. Просто бизнес, он немножко модифицируются, но те договоренности и те решения, которые в экономической сфере представлены, они продолжают у нас успешно реализовываться. Для развития бизнеса, конечно же, важна логистика, инфраструктура. У нас более 100 промышленных парков. Tatarların büyük işleri büyük olur. Amına bölgen bizden abi oturar, İldar abi. Bu kitap çıkargan Bik Matur Meskede olan turasiler, anda bizim bütün magrifetçiler var. 17. 18. 19. asır. Hem hazırki galimler. Buna şahıslarını öğrenim. Biz Firpovski'de bulanda, Razali yapımında var. Min intervyu birgende mine birinci şekilde soruyorlar. Jalil razviyette Tatarin, on ne Kazak razviyet. Mana şu ayda biz indi ülkelerini Kazaklarga hem başka milletlerge to'g'ritib o'tamiz. Bizning indi iptaşlar, kurşularda yarata bizning büyük şahıslarni o'zlarini yozdirgan bizniki deb. Biz chunki o'z shaxslarni o'rganishga tegishli. Mana shu shaxslarni o'rganib, bizning boshqa yo'nalishlarda ishda bora ham men tamomlayim. Sizga bir nechagina so'z aytib ketasim kelar. Bizning Tübekçilerini ziyip materyallarını alıp biyografyasını çıkan kitapları bu birinci spravişnik. İkinci spravişnik bu avullar hem Tatar avulları tarihi boyunca yokka çıkanında hem üçüncü spravişnik unikal ürünler. Mesela Tatar isimli şehirler, avullar, Tatar telinde bulgan uranlar, isimli büyük kişilerge bağışlanan skverler, muzeylar hem başka şu anda bizga jiyib bir tüplarga kerak hem yangi kitaplar chiqarishga kerak. Mana shuni turda aytasim kelgani. Shundan so'ng bizning akrinab tübekçiler ko'p ishlaylar turli yerlarda bizga Tatar tur hem turizm bo'yicha da bir aktiv ishlari kerak. Ham bunda bir taqdim ko'tarildi. Krayevedniya в школу. Maktablarda bizning tübek tarixi o'qitilmaydi. Shuni da ko'tarishga kerak. Mana shu tip narsalarni qisqachagina aytam. Mening kollegalar ko'pisini aytar, vaqt az, конечно, men hozir ashulamiz, kimdir dokladlik spesik so'ng berdilar. 30 kishiga yozildi, kim ulgurib biz nechib tirishib, reglamentni жестко tutacakman. Yaraymi? Откуда, из какого региона вы? Москва, Москвадан? сюда, Москвадан. Дюнешев. Икшат сізні көруге. Çünkü Қазан вокзалына келсек, өзіміздің Татарстанға келген кебек, анда татарлар эшлиләр, татарча сөйләшәләр. Рәхмәт, шулай инде да. Бик шат без сез Мәскәүдә бөтен дөнья күләменә күрсәтәсез безнең татарны яхшы яктан. Шуңа күрә сезне хуплыйсым килә, шатлыкны белдерәсем килә. Сезнең фикерләрегез белән безнең узган шушы съезд хакында сөйләсәгез, мин рәхмәтле булыр идем сезгә.
рәхим итегез. Без инде нәрсә сорарга Менә сез Мәскәүдә, менә мин карадым интернетта бер перепись буенча, мәсәлән, анда Казаннан да күбрәк, Татарстаннан күбрәк татар яши ди. Икенче переписька караса 150 мең дип күрсәтәләр. Ул кайсы хаклы? Күпме татар? Күпме татар? Татарлар үзе бар җирдә күп, бик күп бит инде. Бу перепись төзүсен үзегез беләсез ничә яшьләр ясады да. Әйе. Без не скрываем ничего, это как перепись, да. Перепись аларга ничек кирәк, ясылар инде. Татарлар бар җирдә күп, бик күп татарлар. Бу переписке не верим, как говорится уже все. Нам надо самим как-то перепись сделать красиво, хорошо. Вот, подготовиться. Рифат әфәнде, мин менә кызыксындыра, мин нәрсә шул. Мин күнәшеп карыйм, кайсы милләтләр оешып шунда теге общиналар белән яшиләр. Ә татарлар таркалып беткәннәр бөтен Мәскәү күләмендә. Менә шул кызганычка каршы мин менә борчый шул менә шу факт. Сез менә ни уйлыйсыз шул хакта? Ничек сез оеш очрашасызмы? Очрак кирәкме очрашырга? Ничек элемтәләрне ныгайтырга сезнең фикерегез буенча? Очрашырга кирәк. Вот если әйтсәм инде, вот теге вакытларда инде и хәзер все равно татарлар бик яхшы. Алар вместе соединяются уже больше и больше, она күренер и участвует. Молодежь идет везде, молодежь начинает участвовать уже хорошо, очень бик яхшы бу әйбәт качан молодежь бара инде, да. Вот и хәзер Аллах кушса без инде более укрепимся уже, что вытащим, что есть у нас много что есть, как говорится, с молодежью вместе. Вот. Аллах шукр, повторяюсь несколько раз. Молодежь понял, что нужно быть татарином, значит татарином. Раньше как было. Все же боялись, фамилии меняли, как что. Бусы хадр юк, биг яхшы, әйбәт бар инде. Муж Казан белән йөрибез инде, что Татарстан без не делим ничего, как что. Москва, Татарстан, все. Вот. Безнең президентыбыз тоже Татарстанныкы бик әйбәт инде помогает это все. Без вот полпредства в Москве, полпредства Татарстана в Москве, алар белән эшләбез бик яхшы әйбәт эшлиләр алар все. Шум кихагына хәлләр бара инде, эшләр бара, Аллах кушса күртәсер без үзенең бу дальнейшем уже что. Теряться не будем, однозначно теряться не будем. Иренгән кунаклар, мәсәлән, Америка Куштар Штатына килә дә, ул Татарстанга барасы килми, вакыты юк, акчасы юкмы, бүтән бер сәбәпме? Мәскәүдә мөмкинлеге бармы? Мәсәлән, беләләрме, килүгә менә татар общинасы бар икән, алар җәмгыяте, шундый кызык нәрсәләр, бу кайсы милләт билми, безне мөгезле бер халык, кыры халык дип уйлар, кино карыйлар да менә. Юк, алар вот если кандыр килсәләр дә, Американ читләрдән алар белә инде кая килергә, кая татарлар белә инде как ничек эшләргә килергә, ул бу яхшы, не то что вот йөрмиләр алар кая барга дип, алар беләләр конкретно, что аларны встречает уже конкретно безнең халык инде то. Эшлибез тоже яхшы алар белән дә. Рафат әфәнде, менә мин беләм, метростройда бик күп татарлар катнашкан, алар газеттә чыккан хатта татар телендә. Шуны тарихтан күтәреп, метродан бер тукталышын, бер татар ничек нуры сибеп торган бер ничә шуп без барсак шунда, мин барам Казакстаннан теге посольствога барып, биш бармак ашап, мин чөнки казаклар арасында Оренбург өлкәсендә үстем. Мөмкинлек бармы шунда Мәскәүдә татар икәнен горурланып китсен, теге әйтә, когда я проезжаю эту станцию, мимино ди гордости за Багратиони, ди шул шикелле бездә дә горурлык тудыра торган бер мөмкинлек. Вот сез дөрес әйттегез, что татарлар метроны кемнәр, татарлар основали, начинали строить и продолжали, да. Вот. Есть вот Берабы, хәзер фамилиясын безнең бер Асхат абый, да. 45 секунд. Да. Он именно метро занимался же, копал все, как и что до сих пор он на печи все равно, как что татарлар, ну в основном везде татарлар, нәрсәтеле. Бу әйбәт бит барысы белән. Татарларга башка халыкларга бага равняется, будем говорить, как и что. Көннәшәләр. Без стараемся. Алар тоже мы же не разъединяем, не разъединяли. И будет только берлек булыр только. Бик зур сәламләр әйтергез. Безнең бөтен мин менә Оренбург өлкәсенә килгән, без бабаларыбыз Екатерина чорында шуны җибәргәннәр. Мин инде бабаларым җиренә килеп монда хәзер Шаян журналында катнашам, Чаллыда менә Татар Cinema International. Ну вакыт бетә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.